Бүгін Қазанда 5-ші халықара театраль білім беру фестиваль форумы тәмамлана. Ул 28 май күнінде ашылған еді. Аның мақсаты аралашу, ортақ ижади проектлар үшін шартлар тудыру, театр сәнгатының заманча формаларын түрки халыклар театрларына керту. Фестивальдә булган вакыйгалар хакында біз күренекле драматург һәм режиссер Илгиз Зәйниев белән сөйләшеп алырбыз. Хәерле көн Илгиз. Шәмсез, хәерле көннәр. Исәнмесез. Менә шушы фестиваль сездән нинди тәэсирләр калдырды? Уңай яклары бармы, яхшы яклары булдымы? Ничегрәк уйлыйсыз? Мен бу фестиваль форумның бар тик уңай якларын гына күрәм үзем, чөнки ул театр ул тере организм, аны ул һәр вакытта да менә театрда эшләгән кешеләр, алар үз һөнәрләренне гомер буена укырга тиешләр. Гомер буена нәрсәләр өйрәнергә. Бер елны безнең һәр фестиваль Нәүрүз, анда спектакльләр килә, бөтен төрки халыкларның фестиваль спектакльләр килә, ә икенче елны өйрәнү, укыту форумы. Һәм инде менә бу форум 5-нче мәртәбә юбилей дип әйтергә кирәк. Монда бөтен өлкәләрдән дә диярлек осталар килде. Ул сәхнә хәрәкәте, гомумән актерлык, режиссерлык буенча осталар, композитор һөнәре буенча осталар, шулай ук хәтта документация буенча да театрда билет тарату, билет сату, бөтен осталыкта да форум бөтен өлкәдә дә үз осталарын әзерли дип әйтергә кирәк. Монда бер яктан менә бу мин санап киткән әйберләр булса, икенче яктан бу инде без бер-беребез белән аралашу дип әйтергә кирәк. Без шул мәсәлән бер үк төркемдә без анда башкорт театрыннан да, чуаш театрыннан да, маридан да кешеләр бар. Бөтен Рәсәй җыелалар, казахлар да, монда бөтен Рәсәй генә дә түгел. Бөтен хәтта бу төрки халыкларына булса да, мәсәлән марилар да анда ничектер киргә тырышалар, аларның да киләселәр килә, аларның да, чөнки бу форум инде Россия күләмендә дип әйтергә кирәк. Ул иң алдынгы форумнарның берсе бүгенге көндә, аны курыкмыйча әйтергә була. Һәм инде Нәүрүз фестиваленнән мәсәлән алтын битлеккә 2 спектакль нәкъ менә безнең фестивальдән китте. Безнең фестивальдә аны күреп, ул спектакльләр мәсәлән Кара изләр башкорт театрының. Алар үзләре әйтәләр инде, әйдәгез алтын битлеккә китегез. Біз лайыклы дип табабыз диләр. Нәкъ шулай. Журналистларның да бик көтеп ала торган бәйрәм бу Нәүрүз бәйрәме. Шулай журналистларның да театр турында язырга өйрәтәләр анда. Фестивальнең уңышы беләсезме нәрсәдә? Фестиваль ул тере фестиваль һәм ул үзгәреп бара. Мәсәлән, сез беләсез бит инде, аның 90-нчы елларда ул 89-да барлыкка килгән, гомумән Казанда барлыкка килмәгән, ул Татарстанда барлыкка килмәгән. Башта Казакстанда. Аннан соң ул күчеп йөрергә тиеш булган, башта берничә тапкыр күчеп йөргән дә, аннан соң онытылган, ул союз таралганнан соң инде анда театр. Татарстан эләктереп алды, үзендә база ясады. Монда инде безнең ул вакытта ялгышмасам Тарханов һәм Шамил Нур вакытында Камал театрының җитәкчесе Марсель Хакимовның, алар бу фестивальне үзләштерделәр дип әйтергә кирәк, яхшы мәгънәдә. Приватизацияләделәр 90-нчы еллар законы буенча. Һәм инде ул безнеке булды. Башта ул 4 елга бер үтә иде. Форум. Һәм ул фестиваль һәр вакыт үзенең форматын, эчке төзелешен үзгәртеп тора. Хәзер соңгы 2 елда, мәсәлән, узган елны фестиваль нәрсәгәдер багышлана. Һәр елны нәрсәгәдер багышланып бара. Аерым бер темага. Узган елны, мәсәлән, Якут театрына багышланган иде. Киләсе елга фестиваль багышланачак башкорт театрына. Бу нәрсә дигән сүз? Барлык төрки халыкларының да театрлары килә, әмма мәсәлән бу халыкның театрлары күбрәк игътибар аларга зуррак булачак, һәм инде без тирәнтенрәк таныша алабыз, мәсәлән башкорт театры сәнгате белән. Форумга килгәндә, форумның да темалары үзгәреп тора. Быел мәсәлән без бөек әсәребез Кылгалинең Кыйсай Юсуф әсәре өстендә эшлибез. Һәрбер мәсәлән сәхнә хәрәкәте дә шул текстка мөрәҗәгать итә, актерлык осталыгы да шуңа мөрәҗәгать итә, режиссерлык та, композиция буенча да барыбыз да без төрле яклап шул текстка ташланып, аны ничектер аңларга тырышабыз театр күзлегеннән, аны ничек эшләп була. Илгиз, менә тагын бер сорау бирәс киләме? Чернобыль идиотын сезгә Достоевскийның танылган әсәре буенча менә әзерләнгәннәр алып килделәр бит инде. Күрергә туры килмәдеме сезгә? Безгә бит инде аның режиссерлары таныш, чөнки Алехандро Гонсалес Пучи һәм шулай Мада бездә Камал театрында спектакль куйган кешеләр. Һәм инде аларның тагын бер кат Колумбиядан кадәр монда килүләре һәм инде бу бит студия, ул театр түгел, анда ул шәкертләр. Һәм
шәкертләр өчен билгеле, бу бик зур эш һәм нишләп әйтергә кирәк, алар чит илдә, бездә дә ул әкрен генә кереп бара, алар форма өстендә бик нык эшлиләр һәм ништер материалга курыкмыйчарак аның белән эш итәләр. Мәсәлән, Достоевский кая да, Чернобыль кая бит инде. Бер уйласа, нинди уртаклык бар ки. Алар ништер кушканнар. Монда инде билгеле, минем Александрның алар укырга килгәчтен ГИТИСка укырга килә бит ул. ГИТИСка укырга килә дә, бу 80нче еллар. Аларны бер ел ГИТИСка түгел, ул вакытта Советлар Союзында бер шәһәргә урнаштыралар да, алар бер ел дәвамында телне генә өйрәнәләр. Шунда ул туры килә Чернобыль тирәсенә. Һәм ул бу вакыйгалар белән шәхсән үзе таныш, шуңа күрә дә бәлки ул шуннан килеп чыккандыр. Аны Александр сөйләгәне иң беренче тәэсире Россиядә ул кичтән ятарларга, иртән уяна, урам ап-ак. Ул Колумбиядан килгән кеше ул беренче тапкыр кар күрә. Ул акылдан яза. Беренче тапкыр карны күрә. Мин акылдан яза яздым ди. Менә бер фестиваль тәмамлану, икенчесенә әзерлек башлану дигән сүз бит инде. Менә шунда сорыйсым килә. Менә сезгә нинди дә булса үй эше биреп калдырыламы? Киләсе фестиваль өчен мәсәлән. Безгә үй эшләре нишләп әйтим, монда бит киңәшмә бирәләрме, оештыру буенча? Юк, бу менә дәрес дигәч тә без барыбер теге мәктәп күз алыйбыз. Бу бит ирекле дәрес менә. Шунысы белән кадерле дә ул. Кем киләсе килә, шул килә. Кемнең нәрсәдер үзенә өйрәнәсе килә, шул өйрәнәсе килә. Алар үзләрендә булганны тәкъдим итәләр безгә. Һәм инде безнең башка салып калдыралар. Син аны кабул итәргә мөмкинсең, кабул итмәскә мөмкинсең. Күпрәме, юкмы? Алар биргән биргән әйберне үзгәртеп үзеңчә, мәсәлән, ул бит инде рус дөньясыннан килгән укытучы, мәсәлән, Мәскәүдән килгән. Ул безнең театрда, мәсәлән, татар театрында ничек эшләргә мөмкин, бу шул ук формулалар. Эшләп буламы, ярыймы безнең театрга? Ничек аны безгә җайлаштырырга? Анысын инде үзең уйлыйсың. Һәм шунысы кызык, менә быел шундый ничек әйтергә кирәк, дәфтәрләр чыгардылар. Моны мин көндәлек дип әйтергә була, чөнки монда бөтен форумның бар тәртибе, көнлек программасы укытучылар турында белешмә һәм иң кызыгы, мин бик яраткан әйбер ул, менә монда тамга салып бара аласың үзеңә. Аның эш дәфтәре. Эш дәфтәре һәм инде шунда үзең язып барасың һәм ул инде үзеңнең бер көндәлек кебек сакланып кала. Бу бик кемнең башына килгәндер, мин аны белмим, ләкин бу бик уңышлы табыш дип саныйм. Шушындый көндәлек дәфтәрләрне менә шундый матур сумкага салып алып кайтып китәсең, әйе. Гаҗәеп матур итеп эшләдең. Менә хәтта менә шундый ниләрне дә оештыра белә инде ул. Бер карасаң, кичкенә генә нәрсәләр шикелле, ләкин кичкенә әйберләрдән гомуми зур нәрсә килеп чыга. Бу бик зур, менә нишләп әйтергә кирәк, машина дип аталар, большая машина диләр урыста. Нәүрүз фестивален оештыру, гомумән фестиваль оештыру, синең һәрбер кешең килә аны каршы алырга, урнаштырырга, кемдер адашып калмасын. Монда гостиница бөтенсенә кунакханә сөйләшенгәнме, моның ашарына бармы, эчәренә бармы, монысы барып җиткәнме, кайсы театрда, кайсы вакытта. Бу инде еллар буена сәгать механизмы кебек эшләнгән, җайланган һәм безнең бөтен администраторлар, административ өлеш театрның җитәкчелегендә. Дәүләт эшедәме? Бу культура министрлыгы, мәдәният министрлыгы белән бергә Камал театры билгеле. Оештыручысы мәдәният министрлыгы, инде башкаручысы Камал театры дип әйтергә кирәк. Башка театрлар белән берлектә һәр фестиваль үткәннән соң, һәр бер форум үткәннән соң, менә бу оештыру оргкомитет дип әйтергә кирәк җыела һәм инде барысында шулар анализ ясала, барысында төпләп уйланыла, нәрсәне төзәтергә кирәк, нәрсәне калдырырга кирәк, һәм инде киләчәктә тагын ничек яхшыртырга, ничек өстәргә, яңартырга мөмкин икәнен уйланыла. Менә шундый оптимист рухта тәмамлыйбыз инде. Килүегез өчен әлбәттә фестивальгә генә түгел, синең үзеңә дә озын иҗади гомерләр теләп каласыз. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Исән-имин эшләгез, иҗат итегез һәм инде яңадан очрашуларда көтеп калабыз. Амин. Рәхмәт.